Һәр кешенең бар туган җире, туган авылы, туган йорты. Әлеге мизгелдә бу сүзләрне атап киткәндә, безнең күз алдыбызга Иске Кулатка районының Яңа Мастяк авылы килеп баса. Туган авылны искә алгач, нинди якты, матур, йөрәккә якын хатирәләр күңелләрдә яңадан сулышала. Шул хатирәләр дустыбыз, сыйныфташыбыз Шабаев Фаик Саид улы белән дә бәйле. Кадерле кешебез, карлы-буранлы гыйнвар аенда Яңа Мастяк авылында якты дөньяга аваз сала. Бүгенге матур туган көне уңаеннан котлау сәламебезне без, сыйныфташлары, Фаикка юллыйбыз. Без барыбыздан 18 мәктәп бусагасын атлап кереп, шунда танышып, сыйныфташлар булдык, дуслашып киттек. Фаик кичкенәдән үк бик үткен, зирәк, тырыш, акыллы малай булып үсте. Мәктәп еллары артта калды. Безне дөнья дәрьялары чорнап алып, айырды, таралыштырды. Фаик бүгенге вакытта Тольятти шәһәрендә гомер сөрә. Юбилейлы туган көнен шунда каршылый. Кадерле дустыбыз, сыйныфташыбыз, сине туган көнең, матур юбилеең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Һәр вакыт ачык йөзле, тәмле телле, ярдәмчел булып кал. Дусларың, якыннарың янәшәдә булсын. Табыннарыгыз түгәрәк, йортларыгыз бәхеттән ташып балкып торсын. Сиңа көрәштай ныклы сәламәтлек, озын гомер, бәхетле тормыш телибез. Якыннарыңның шатлык, куанычларын гына күреп, сөенеп, сөелеп гомер кичер һәм бик тә бәхетле бул. Киләчәк күрешү кичәләрендә сине көтеп калабыз. Фаик, 60 яшең белән котлап, зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен олылыйбыз бүген сине без. Еллар кырыс, мәрхәмәтсез, маңгайга сырлар сала. Тик йөрәк гел 18дә мәңге яшь булып кала. 60 яшең тулса тулсын, йөрәк уты сүнмәсен, 18дәге шикелле тынгы белми дөрләсен. Хөрмәтле Фаик Саидович, матур юбилеегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бу икебез бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Аяз булсын тормышың күге, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда.
Sınalgan yüreğin gitsin güçlürek. Durmuş yollarında bir köp güç kirek. Yürekteki cırını jirge taratıp, jırlıyım senin için seni yaratıp. Günelene şatlık olsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek olsun sina avır çaklarda. Günelene şatlık olsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek olsun sina avır çaklarda. Tuğan kınını bügen türlü bülekler, çını köngülden çıkan matur tilekler. Şatılık taqaydıda bulik biz birge, ayırmasın yazmış bizini ömürge. Köngülüne şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek olsun sina avır çaklarda. Köngülüne şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek olsun sina avır çaklarda. Köngülüne şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek olsun sina avır çaklarda. Köngülüne şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek olsun sina avır çaklarda.